Достар, сәлем, мен Рәмзия һәм демәк бу әйдә киттек проектының чираттагы чыгарылышы. Казаннан читтә без күп йөрдек. Һәм инде шуңа күрә бу юлы башкалабызга тирәлеп торган район Питрәчкә юл тотырга булдык. Күрәсез, хәзерге минутларда мин Казан-Шәле трассасында басып торам. Казанга нибары 24 километр. Һәм инде аңлаугызча безнең беренче нукта ул Шәле авылы. Киттек, дуслар. Шәле авылында бүгінгі күндә 2879 кеше гомер кичерә. Миңа интернет шулай дип әйтә. Монда инде 2022 елның 1 марты мәгълүматларына караганда диелгән. Без килдек мәктәпкә. Шәле авылында 2 мәктәп бар. Ул шул бер мәктәп инде, аның беренче мәктәбендә башлангыч сыйныфлар гомер укыса, инде бу мәктәптә безнең укыйлар өлкән сыйныфлар. Әмма беренче карашка ул бик кичкенә сыман, һәм инде 2879 кеше авыл өчен мәктәп чыннан да бик кичкенә күренә. Әмма без хәзер керәбез дә, барысын да үзебез карыйбыз. Безнең Шәледә инде уку системасы революция кадәр булган, мәдрәсәләр, 2-3 җирдә мәдрәсә булган. Бик белемле халык безнең Шәледә. Менә Шәле урта мәктәбенә, гомуми белем бирү мәктәбенә 100 ел тулды. Без инде менә 100 еллыкка 100 укытучы дигән бик матур стенд эшләп куйдык. Үзебезнең укытучыларыбыз эшләде инде моны. Монда инде безнең легендар кешеләр укытканнар, мин алар турында әйтермен әле. Хәзер сезгә менә алдан ук инде иң беренче фотографиядә Зәйтүнә Мәүлүтова. Бу инде Тукайны шигърияткә илһамландыручы кеше. Иң беренче безнең мәктәптә 30-34 елларда татар теле һәм әдәбияты укыткан. Мин бу татар теле әдәбияты үзе укыткан име? Әйе, үзе Шәле мәктәбендә укыткан. Әле белмәгәнсездер. Әйе, менә шушындый данлыклы мәктәп безнең мәктәп. Аны инде алып килгәннән соң, менә бөтен Шәле белән аның матурлыгына, шундый зыйфа буйлы булганлыгына бөтен Шәле карарга килгән. Чөнки бу нидән базардан аны улы Атылла Расых белән алып килгәннәр бит инде. Салахиев дигән абый. Шушы абый нигә керә дә инде, пожарныйга керә дә, безгә шундый матур укытучы килде. Күрсәң, аны кашыклы су белән җыртасың дип әйтә. Икенче көнне мәктәп ишек алдына бөтен Шәле җыела. Шушы Нина Зәйтүнә Мәүлүтованы. Чыннан да искиткеч матур чибәр ханым була инде, мөләйим, шул кадәр билимле, затлы, зыялы кеше була инде ул. Ул монда 4 ел укыткан име? 4 ел укыткан, 4 ел укыткан. Бер китапны һаман үзе белән алып керә торган булган Зәйтүнә Мәүлүтова. Инде аңа шаккатканнар, чыннан да нинди китап икән бу? Тукай шигырьләрен бөтенсен диярлек яктан белә торган булган. Яктан. Шуннан соң балалар бик кызыксыналар бит инде. Шуннан соң тегене тәнәфес вакытында барып карыйлар китапны. Китапта әйе, ни дип язылган була. Зәйтүнәкәйгә нидән Габдулла Тукайдан истәлек дип язылган була. Менә шушындый балалар шуннан соң карап, бу Тукай үзе бүләк иткән китап дип әйтәләр. Ул шуны һәр дәрескә күтәреп йөргән име? Әйе, күтәреп йөргән һәр дәрестә. Менә безнең монда инде нәрсәдән башларга була инде? Иң беренче без хәзер музейга кирдек, әйме? Бу авыл тарихи музее. Шәле авылы тарихи музее. Шәледә, Шәле авылында 2 зур мәчет булган. Аның берсе хәзер 130 ел
бу мәчеткә. Ул исән ул мәчет. Безнең нидә шулай ук журналистлар бар içinde менә Алсу, минем Алсу, Хасанов Алсу иде içinde, Шамил Садыков. Менә бездә менә шушындый данлыклы кешеләр булды. Марат Мулюков, Хасан Туфан. Хасан Туфан мин 1нче класста укыйдыр идем. Теге безнең агач мәктәбе залга килгәнен, чәчләрен әйтеп әнә Борчак Батыр дигән әкиятен сөйләгәнен әле дә хәтеремдә. Чәчләрен булай иттереп. Үзе килеп мондаймы? Әйе. Мин хәтерлим аны. Ничек алар бүтән шәйле авылга килгәннәр? Безнең кем Фәйзи абый шул кадәр ниле, зыялы, культуралы кеше яйме. Ул менә bütün артистларны, bütün композиторлар, кемнәр генә булмады бездә. Сибгат Хаким ничә тапкыр булды. Сара Садыкова әллә ничә мәртәбә килде ул безгә. Сара Садыкова чөнки Фәйзи абый белән бик дуслары ялар. Клубка килеп, сәхнәләрдән, пианиноларда уйнап, специально Фәйзи абый аның өчен алып кайтып, пианино Казаннан алып кайтып, сәхнәгә куйдырып, менә шулай итеп әйткәннәрен хәтерлим аны. Раул Гайнетдин турында сөйләгәндә инде, менә минем укучым да ул чыннан да укыганда ук шундый талантлы күренеп тора торган иде инде. Бухарадагы 7 еллык нәйнедә 3 ел ярымда бетерде ул. 5 телдә рәхәтләнеп сөйләшә белә безнең Раул. Татарлар белән татарча сөйләшә ул, үз ярата татар телен, шул кадәр матур итеп, мәхәббәт шундый матур кеше инде күренеп тора инде, аның чын мөфти икәнлеге. Менә Миңзиф апа шәле халкын характерлый торган берничә сыйфат менә нинди шәле халкы? Иң беренче кешелекле алар, шул хәтле. Бер кешегә берәр төрле кайгы килә икән, шул вакытта җыелып, мәсәлән, җана икән кешеме, аларга страховой чыкканчы үй төзеп бирерлек акча бирәләр. Менә шундый шәле кешесе. Ачык йөзле ул, кунакчыл. Шундый, менә кешеләрне хөрмәт итә белә торган. Менә миңа шул сыйфатлары ошый. Мин үзем дә шәле кешесе. Мин шуңа күрә мин үз нәйемне мактарга тиеш инде. Менә шушындый сыйфатлар шәле халкында бу. Аны алып булмый торган сыйфат. Юмарталар шуның хәтле. Әйтәм бит, кеше кайгысы белән яши белә торган, кеше шатлыгы белән шатлана белә торган кешеләр шәлдә. Менә шундый эшчән һәм дип. Бик эшчән, бик эшчән. Менә без авыл урамнарын гына карабыз да, анда бүтән шундый төзек йортлар. Менә именно шулай. Һәм бай яшиләр ахырсы шәһәр. Benim karşıda Azali Selam. Azali Rus edebiyatı boyunca olimpiyada prizyor. Bu olimpiyada men indi 7-chi klassdan beri qatnasham, lekin mana shu o'ngishlarga erishib bo'lmadi. Bu yil nihoyat men prizyor bo'ldim. Olimpiyadaga men 2 oy oldinroq hazırlana boshladim o'qituvchim bilan. Biz turli analizlar, kerak shunday terminlar qabul Olimpiyadada oldindan bek qo'shadim, narsa yozarga bilmadim, zadaniylarni ko'rgach, shoq qotib bir necha minut qarab turdim. Anlarimda boshqa o'ylar kela boshladi, tezroq yozam, vaqt yo'q. Leysen. Benim karşıda Leysen, onun indi şulay 9-cı sınıfta bilim ala. Olimpiyada jingüşisi Rus tilindən 1-ci урын республикада olğan, deyilmi? Nişik sənə jingüşü statusu bilə yürü məktəbdə? Bu bek mənə yerləşməgən bu statusqa, çünki mən uylamağan idim də şu ayda 1-ci uğur yollarman deyib gitməgən idim. Sən 1-ci yıl bardın mələ? Mən barğan idim 7-ci sınıfda, yollaşmasam. Lakin o vaxtda mən uğurun olmadım, qızğançıqa qarşı. Əminə sən 1-ci uğurun olasanı göz aldığına da getirmədin, əzirlənmədin də? Yox, əzirləndim mən, lakin şu ayda uğurun olmam deyib bir qaşında uylamağan idim sınıfda. Səni nişik məktəbdə qarşı aldılar? Məktəbdə məni dostlarım da, oxutucularım da bir qatı edib qarşı aldılar, qutladılar. Dostlar, biz Şirat'tағы нұқтаға келіп жеттік, ол да болса Крешин Сәрдесі ауылы. Бигрәк матур бинада орнашқан. О, татар халық жазушы Ибрахим Ғазинің хатыны өскен үй. Ибрахим Ғазинің хатыны өскен үй? 15 yaşında Агриппина Гурина Сердинская şu yurtta yaşayır. Bu неченче yılғы үй бұл айында? O где-то 1860 yıllarda tüzülген бұларға тиеште білеміз. 1860.
Алар 30-нчы елларга хәтле уже бу йортны ташлап китәләр. Әйе. Чөнки расплачивание этмәсен өчен инде. Аннан соң йорт ташланды хәтле калды. Аны инде аннан соң башлангыч мәктәп итеп ремонтлыйлар. Монда башлангыч мәктәп була элек. Башта 68-нчы елларга хәтле башлангыч мәктәп булып хезмәт итә бу. Аннары инде мәктәпнең столовый булды беренче этажда, икенче этажда интернат булып торды. Аннары сез аны музей иттегез. 2003 елны официально музей буларак ачылды. Бу Керәшен Сәрдәсе урта мәктәбе, бердән бер мәктәптер инде ул биредә. Монда безне инде күптәннән көтәләр. Без һәр вакыттагыча соңга калып йөрибез. 1 сәгатькә соңга калып килдек. 11дә килеп җитәргә тиеш, инде сәгать 12. Ханым, менә бу мәктәпкә килгәндә мин биредә 16 гына бала укый дип башыма да килмәде, дөресен әйтим. Һәм шушы 16 баланың яртысыннан артыгы фольклор ансамбльгә төркемгә йөри. Ничек балаларда менә шул миллилеккә, милләткә мәхәббәт уятасыз? Әйе, гаҗәп, мәктәбебездә бүгенге көндә 16 гына укучы укый. Ләкин безнең мәктәптә кайчандыр 600-гә кадәр укучы укый иде. Бу инде шушы җәмгыятьтә барган шаукым, авылда эшсезлек, яшьләр китәләр шәһәргә, бик авыр булса да ипотека алалар һәм шунда яшәп калырга мәҗбүрләр. Ләкин әрнүче егетләр дә бар. Менә без авылда калыр идек, йортыбызны ташламас идек, әти-әнине ташламас идек дигән сүзләр. Безнең авыл халкы бик милли рухта, үзебезнең милли кыйммәтләребезне бик саклыйбыз. Һәм инде менә укытучы буларак мин үземдә бурыч дип санадым шушы өлкәннәрдән алган матур сыйфатларны балаларга биреп калдыру. Ни дип бирәмнәр шуңа тагын? Мәсәлән, башта біз жылыйбыз, бейбіз, аннары жылап бітіргештен Ашыйбыз? Қараш құймаға шыйбыз. Башта бірінші құймаға шыйбыз, потом жылыйбыз, бейбіз, анан соң қараш құймандырабыз. Өзіміздің тәләкләріне запискаға язабыз, анын кісәсіне тағабыз, хамендірабыз. Хам біздіңді қачан уянғаш, біздің шындай үмітіміз бар. Ул яны біткәш, шул пожеланиялар біздің қияллар үтелечек. Укучыларны алып калабыз шулай дәресләрдән соң, алар үзләре дә бик теләп калалар. Һәм менә шушы милли кыйммәтләребезне аларга тапшырабыз. Безнең үзебезнең киемнәребез юк, ләкин киемнәребез әбиләр сандыгыннан алган киемнәр инде. Шулай менә. Әйе, әле алар шушы Бу тектерелгән киемнәр түгел. Тектерелгән түгел, әле алар башта шушы балалар төркемгә йөри башлаганда идәннән сөйрәләр иде. Аларны кыскарта кидек, хәзер инде тамамлап беттеләр. Бу мәктәпнең төркемен мин 2016 елда төзеп җибәрдем. Ни өчен дигәндә, республика күләм без бергә конкурсы башланып китте. Һәм шушы без бергә конкурсына мин аларны менә әле генә сезгә җырлатып күрсәткән тугай җыры белән әзерләдем дә. Районда беренче урынны алдык, зонадан уздык, республикага чыктык. Анда инде лауреат исеме белән кайттык. Рождествода мен сөйлеймін мұнды шығырны. И Христос алабы сені туың білән, дүнчаға білім жақтысы жешінеген шул білім жақтысы білән бір-бір жұдызлардан келіп, сеңа келіп башырғандар. Сені көктен мәңгі и яқты құяшты білгенler, и Худа шүкір сеңа шүкір, атаға олға светы итінға. Бүгін қатын қыз Ираққа бармасылықтан абзарда тұтырған. Күтішілер білән фәріштәлер келіп башырғандар. Мәңгі Алла біздің үшін жеш бала болып туған. Дуслар, Керәшен Сәрдәсе авылы бик үзенчәлекле авыл. Биредә шактый гына гореф-гадәтләр сакланып калган. Хәзер менә без барабыз часовня янына. Монда килүбез юкка түгел, чөнки безгә яңа гына сөйләп тордылар. Биредә теләк тели торган урын бар. Төнлә беркемдә күрмәгәндә авыл халкы бирегә төшеп яулык бәйли. Һәм шул яулык бәйләгәннән соң теләк тели. Һәм инде ул теләк тормышка
ошашак дип ышаналар халык. Шуңа күрә хәзер төшәбез, карыйбыз. Танышабыз. Монда яулык бәйлиләр икән, монда пленкалар юк. Менә, дуслар, беләсезме, хәзер генә шул турда уйлап тордым. Безгә беренче карашка сәер сыман туелса да, чынлыкта бит инде менә бу яулыкларда, бу сөлгеләрдә кешенең күпме авыртуы, күпме борчуы салынган. Чөнки бирегә гадәттә килә шундый кешеләр, аларның ниндидер борчулары бар, кайгылары бар, авырулары бар. Һәм инде алар шушы яулыкларны бирегә бәйләгәндә, алар инде терелермен дип, борчуым китер, проблемаларым китер дип ышаналар. Һәм шуңа күрә бу яулыкларны бәйлиләр, һәм инде теләкләре чыннан да чынга ашар һәм чынга ашкандыр дип өметләнәсе килә. Дуслар, хәзерге минутларда без Питрәштә, Мише универсаль спорт залында һәм минем кулда баскетбол туба. Ник дисезме? Чөнки Питрәш егетләре баскетбол буенча республика күләм ярышларда бик күп җиңү яулаганнар. Һәм белүемчә 2021 елда гына да төрле яшь категориясендә алар 2 тапкыр республика чемпионнары булганнар һәм 1 тапкыр призерлар рәтенә элеккәннәр. Хәзер без баскетбол карыйбыз һәм егетләр белән уралашабыз. Киттек. Минем янымда Инсаф, Шеле авылыннан 11-нче сыйныфта укый. Инсаф, ни өчен баскетбол? Баскетбол кызык уен, тренировкалар бик ошый уеннары, ничек кольцоларга, ничек атуулары, скорость, тизлек, тизрәк паслашып уйнарга. Ничә яшь исәң? Беренче тапкыр баскетбол уйный башлаганда. Беренче тапкыр уйный башлаганда 11 яшь. Мәктәптә чакырдылар безне класс белән. Шунда уйный башладык инде. Класс белән сез мәктәптә уйный башладыгыз дип? Мәктәптә. Аннары Питрәшкә сборныйга кушылдыгыз. Сборныйга кушылдык. Сөйеп китәле менә, иң катлаулысы нәрсә баскетболда? Баскетбол уенында. Авыр командалар белән уйнау инде. Ничә тапкыр менә сез тренировкага йөрисез? Без атнага 3 тапкыр тренировкага йөрибез. Авылда, мәктәптә, анда спорт залда. Шунда тренироваться итәбез абый белән. Безнең тренер Гайсаров Ленар. Ул синең абыең мәллә? Ул минем абый, троюродный. Шуңа без иттек. Теге мин ул чакырды да. Шуңа уйный башладык. Потом киттек инде, анасын безне монда чакырдылар. Монда ярышларга йөри башладык. Сезнең менә булай идеме ярышларында, мәсәлән, Питрәш җыелма командасы, Шәле җыелма командасы? Булай инде, жыл сайын була ул. Хәзер дә булай инде. Менә уйнадык без ноябрьдә. Кемнәр җиңде? Баскет без Шәле җиңдек. Сез җиңдегез Питрәшәрне? Беренче урын алдык, 6 командадан. Ничә жыл буе Сез алай теге талашып йөрмисезме анда? Вот без җиңәбез теге. Юк инде, без бөтенбез дуслар. Һаман сөйләшәбез. Юк инде анда теге тёркалар, авыллар белән авыллар арасында. Анда ябылар юк. Юк, ник сорыйм, мин үзем баскетбол уйнаган кеше буларак, мәктәп тормышында, мәктәп вакытында безнең авылда әгәр тренировкада без җиңсәк, ярышларда, дөресен әйткәндә, ярышларда җиңсәк, безгә район җирлегендәге командалар төшәләр иде стрелкага. Менә сез җиңдегез, хәзер без сезгә күрсәтәбез. Бездә инде ул бик күптәннән, аңа инде хәзер 10-15 ел узгандыр. Шуңа күрә бу бик сөендерә торган факт, что сез шундый дуслар. Хәзер без килдек Крепость спорт клубына. Күрәсез, монда тренировка башланып китте. Бу инде катнаш, көрәш спорт түрі, дұрыс әйтсәм инде. Аңлаттылар, мәйтәм, монда балалар карате белән шөгыльләнәләр дигән идем. Юк, бу карате түгел диделәр. Тик. Без сезгә карате күрсәтмибез. Без сезгә башка уникаль спорт түрі күрсәтәбез. Карагыз.
Заманча кылычларда сугышу — бу нинди спорт түрү? Современный мечевой бой. Заманча кылычларда сугышу фехтование имитациясе. Балалар өчен махсус эшләнгән спорт түрі. Анда һөҗүм итү һәм саклану өчен йомшак кирәк-яраклар кулланыла. Алар күпмедер дәрәҗәдә урта гасырлар коралларын хәтерләтә. Татарстанда бу спорт түрі ни дәрәҗәдә популяр? Мәсәлән, мин бүгенге көнгә кадәр заманча кылычларда сугышу турында берни дә белмидем. Нәрсә белән чыгыштыруга карап инде. Мәсәлән, керлингны алсак, без бер дәрәҗәдәдер. Хоккей яисә җиңел атлетика белән чыгыштырсак, бу чыннан да сирәк спорт түрі. Гомумән, хәзерге вакытта Татарстанда көрәшнең мондый спорт төрләре белән нибары 4-5 секция гына шөгыльләнә. Түбән Кама, Чаллы, Яшелүзән һәм менә бездә Питрәчтә генә бар. Казанда да бар иде, тик 14-15 елларда ни өчендер ябылдылар. Иң көчле команда кайда? Иң көчле команда Татарстандамы? Әйе. Бездә. Сезнең бит уңышларыгыз да байтак. Ялгышмасам, сез әле чемпионатка барырга тиеш идегез. Без инде 3 ел рәттән башта Россия чемпионатына сайланабыз. Егет-кызларыбыз даими рәвештә призлы урыннар яулыйлар. Россия чемпионнары шулай ук бар. Быел безнең кызлар аеруча яхшы нәтиҗә күрсәтте. 2 чемпион бар. Китәргә тиеш идек. Дөнья чемпионатына ул Португалиядә узды. Шәһәрен хәтерләмим. Төп шәһәр түгел иде. Тик сез бара алмадыгыз. Әйе, шикләр ябылды. Дуслар, biz Питрәч булып сәяхәтебезне дәвам итәбез. Күрәсез, мин бераз үзгәреп киттем, шәчләрем кыскарды, чөнки бу безнең съемканың икенче көне һәм без килдек яңа Салмычы бистәсенә. Салмычы татарча ничек була? Языгыз әле зинһар өчен миңа. Нәрсә эшлибез без монда? Biz килдек Татарстанда барыбызга да яхшы мәгълүм эшмәкәр Данияр Гомәров янына. Ул әле 16 яшьлек кенә булуга карамастан, быел сырлар сатып барлыгы 370 мең акча эшләгән. Хәзер аның белән танышабыз. Киттек. Нигә нәкъ менә сыр? Менә каян килде сиңа сыр ясау идеясы? Это еще пришло, Ул вакытта мин эшмәкәрлек фабрикасында укый идем. Казанда әлеге проект эшлигенә башлаган чор иде. Мин проектның беренче агымына эләктем. Уку 3 ай дәвам итте. Анда безгә төрле лекцияләр укыдылар. Бер вакыт үй эше бирделәр. Киләчәктә тормышка ашыралырлык бизнес идея уйлап табырга кирәк булды. Шулай килеп чыкты, минем әби бер тапкыр сыр ясарга тырышып караган иде. Чөнки ул кибет сырларын яратмый. Тик аның беренче тапкырдан берни дә килеп чыкмады. Һәм без сыр рецептларын өйрәнергә һәм тәмле сырны үзебез ясап карарга булдык. Башта ул каймак, эремчек, йомыркадан торган авыл сыры булса, соңрак инде төрле сырларны күпләп җитештерә башладык. Данияр, без хәзер нинди сыр ясыйбыз син белән? Мы сегодня готовим с вами швейцарский деликатесный сыр Бельперк 0. Бельперк 0. Бельперк 0. Бельперк 0. Дуслар, Питрәч белән дә саубулашыр вакыт җитте. Нәрсә әйтим? Дөресен генә әйткәндә, Питрәчкә килергә әзерләнгәндә, мин монда татар телендә сөйләшүче яшьләр, яшүсмерләр бик аз булыр дип уйлаган идем. Мине шулай дип куркытканнар иде дә, Рәмзия, Питрәчтә инде татарча сөйләшүчеләрне таба алырсың микән син дип. Алар бик күп булып чыкты. Дөресен әйтим. Кайсы гына авылга барсак та, кайсы спорт комплексына кирсәк тә, безне татар телендә матур, саф итеп сөйләшә торган яшьләр каршылады. Һәм инде бу әлбәттә бик сөенечле күренеш. Сезгә безнең тапшыру ошагандыр дип ышанам, чөнки минем үземә Питрәчтә бик тә ошады. Мин һәрбер тапшыру ахырында шулай дип әйтәм, әлбәттә инде бүген шулай ук кабатламый булдыра алмадым. Әгәр чыннан да тапшыруны ошаткан булсагыз, безгә лайклар куегыз, комментарийлар языгыз, каналыбызга язылып куегыз. Шуның белән шул дуслар. Пока-пока.